Хәзер бу сәхнәгә мин Сәйяр апа Хәбибуллинаның халкыбызның иң яраткан җырын яңгыратыр өчен сәхнәгә безнең йолдызлы җырчыларыбызны чакырам. Рәхим итегез, Татарстанның атказанган артисткасы Роза Хәбибуллина, Россиянең һәм Татарстанның атказанган артисткасы Наилә Фатехова, Россиянең атказанган, Башкортстан, Татарстанның халык артисты Илгиз Газиев. Һәм, хөрмәтле дуслар, бу супер популярный җыр яңгыра, яңгыраганчы бу сәхнәгә, менә бу сафка мин әле яңа гына сайланган Мәскәү каласы татарларының региональ автономиясе рәисе мөхтәрәми Ринат Сафиевич Мөхәммәдиевны чакырам. Рәхим итегез, Ринат әфәнде, рәхим итегез. Әле ул кадәр югары гомерлек эш эшләгән юк. Менә берничә көнлек кенә Крокус Ситида бер концерт карадык, сез дә булганыгыздыр. Һәм мин бик авыр тәэсир белән кайттым. Ике-өч җырдан башка, башкалары дөбер-шатыр, дөбер-шатыр, ниндидер татар моңының хәтта эзе дә, күләгәсе дә булмаган җырлар, татар поэзиясенең, шигъриятенең татлы, мамыклы, нәфис сүзләренең күләгәсе дә булмаган җырлар бик күп яңгырады, кызганычка каршы. Сәхнәгә чыгып, кыска итәк белән дыбыр-дыбыр биеп, бер-ике-өч сүз әйтеп татарча җырласаң, ул татар җыры була дип уйлыйлар икән. Менә шушы мәҗлестән соң, бүген шушы залда мин изрәп, әниемнең бишегендә тибрәнгән кебек утырам. Чынлап та искиткеч моң, татар моңы, татар җыры. Һәм менә шушы җырны тудырган кешеләр алдында баш иеп рәхмәт әйтәсем килә. Сәйяр абый Хәбибуллин. Менә мин үземнең дә хис иткәнем бар. Кайвакытта авылга кайткач, ат арбасына утырып, печән өстенә ятып, әкрен генә урманга яисә авылга кайтып барган ир-атны хәтерлисезме? Шундый вакытта һәр кеше эченнән моңлана башлый. Менә шушындый вакытта мин дә кайвакытта үземне бик талантлы җырчы кебек хис итәм. Гәрчә сәхнәгә менеп түгел, кеше алдында да җырларлык тавышым булмаса да. Менә шундый вакытларда эзләдем бәгърем сине дип, үзең дә уйламастан эчтән Шыңшый башлыйсың, аннары җырлый башлыйсың, моңлана башлыйсың. Сәйяр абый, бүтән бер нәрсә дә язмыйча, гомер буе башка эш белән шөгыльләнеп, Эзләдем бәгърем синең не язган гына булсагыз да, сез, безнең иң талантлы композиторларыбыз. Үзебезнең Сәйдәшләр, үзебезнең Габәшиләр, үзебезнең Яруллиннар, үзебезнең Сара Садыйковалар кебек бөек композитор икәнлегегезне исбат иттегез. Рәхмәт! Мин Мәскәүдә арабызда Сәйяр Хәбибуллин булуы белән горурланам. Сез дә шулай горур булыгыз. Рәхмәт сезгә, Ринат әфәнде, җылы матур сүзләрегез өчен. Ә инде хәзер, хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле, рәхәтләнеп, бергәләшеп, йолдызларыбыз белән, Сәяр абый белән бергәләшеп, Эзләдем бәгърем сине дигән җырны яңгыратыйк әле. Әхмәт Ирекәй сүзләренә, Сәяр Хәбибуллин музыкасы, Эзләдем бәгърем сине. Рустам Мангараев. Музыка.